Balık produktlары сатушы буырында рұқсатсыз ішлей инде бір неше тақпыр келіп штраф салғаннар тәгәрмәшлік кебетнімінен олып кетіп тә қарағаннар тик бұл кіші шушы орынға қобат келіп сата башлай. Бүгін аңа қарата шираттағы бір кітмәні түзіділер. Административная комиссия принимает решение, в каком размере выписать штраф. Какой штраф примерно? Ну, по первой части это около 1000 рублей, вторая часть где-то около 3. Яқындағына екінші біреу машинасынан ешілше жилек жеміш сата аңада бір кітмә тапшыралар. Я знал уже штраф будет. Мин штраф буласын білдім, шулай сату итәргә мәҗбүрмен. Базарда яшелчә булай да күп, шуңа күрә башка җиргә барып сатам. Декабристлар урамы 158-нче йорт янындагы менә бу курылма да законсыз куелган. Биредә аяк киеме ремонтлыйлар. Бүген ул ябык, әмма Казан шәһәре башкарма комитетының карары нигезендә ул 8 августка, ягъни бүгенгә инде сүтелгән булырга тиеш. Башта кисәтәләр, сүтер өчен 5 көн бирәләр. Мәсәлән, бу елдагы 216 киоскның 80-ы гына шәһәр подрядчикы белән сүтелде, калганнары үзләре сүтә. У вас нет договоров, ничего нет. Стоите на муниципальной земле. Объект включен в перечень объект, подлежащий демонтажу, и мы его будем в принудительном порядке демонтировать. У вас сегодня последний день добровольного демонтажа. Законсыз эшләүче менә бу җәйге верандында бүген сүтәргә тиеш булганнар әле уйларында да юк. Стационар булмаган сәүдә урыннарына башкалада ихтыяҗ зур. Бүгенгә шундый 700ләп урын билгеләнгән. 544 килешү имзалана. Шәһәр казнасына алардан 65 миллион сум акча керә. Законсыз объект хуҗалары бюджетка акча күчерми. Юл чатында урнашып җәяүлеләр һәм машина йөртүчеләргә кымачалыйлар. Күп фатирлы йорт челтәрләренә тоташып, электр энергиясе чыгымнарын аларда яшәүчеләр җилкәсенә аударалар. Алар бит ашау әйберләрен дә саталар, майлар да, фруктылар да, җимешләр дә. Берничә тапкыр меннән барганда без мәсәлән тышканнар күрдек. Дөрес түгел инде. Закон буенча булырга тиеш. Арендная плата, торговые павильоны, все соответствует должно законам, санпи. Если присоединяется законсыз, конечно, отрицательно. Кеше түләргә тиеш түгел алар өчен. Кешеләрдән зарланулар күп. Без аларны интернет приемныйдан да алабыз, народный контроль буенча да алабыз. Мәсәлән, закон булмаган шаурма киосклары урнашканда, әлбәттә хәзер урамда иссе булганда кешеләр ачык тәрәзәләр белән яшәгәндә. Рөхсәтсез сату нукталарын ачыклау буенча 300 рейд үткәрелгән, 3 миллион сумлык 1000 бер китмә төзелгән. Законсыз объектларның 200 сүтелә, тагын 34 буенча шундый карар кабул ителә. Киоскларның муниципаль җирдән күп фатирлы йортларга караган территориягә күчерелгәннәре буенча да эш барачак. Алар шулай ук килешенмичә урнаштырыла. Гөлнәс Сайфетдинова, Алмаз Зыятдинов, Яңа Гасыр каналы.